Сақ отырмасқан. Қайырлы күндер. Біз Тинчурин театрының бірінші ярты жылдығындағы ижади пландарына бағышланған матбуғат конференциясына жиылдық. Мен қонақларыбызны тақдим етем. Мұсағитов Фән Исмаилұлы, Карим Тинчурин исеміндегі Татар дәулет драма һәм комедия театры директоры, Имамдинов Туфан Рифулы, Карим Тинчурин исеміндегі Татар дәулет драма һәм комедия театрының баш режиссері, Закиров Зульфат Хайдарулы, Татарстанның атқазанған артисті, Камалов Ильяс Файзрахманұлы, театр оркестрінің сәнғат жетекшісі һәм баш режиссері. Фән Исмаилович дирижер. Мен ялғыш айттым, ғафу етіңіз. Ғафу етіңіз. Фән Исмаилович айтып кетсеңіз, мына бірінші ярты жылдықта сіздің нендей гастроллер күтілі һәм нендей премьералар. Xayrlı gün, tағы bir tapqыр. Бірінші ярты жылдыққа біздің іш енді көптен бара деп айтсақ та бұла. Бірінші біздің болашақ 25 күнні сенің қоқта деген премьер деп айтсақ бұла енді аны, ол премьері, шыннан да премьері, концерт программасы. Ол театралләштірілген концерт бұла. Онда енді бұл Татар театрының енді бошланышынан алып, қойсы қибыла білен, һәм қойсы яқлардан олынып барылғанның хизмет юлын белгілеп өтерге, көріп өтерге бұла. Бик теге бұрынғы жырларда яңғыраяшақ біздің артистлар тарафынан, һәм ол концертта Тулайым білен Ильяс Камал жетекшілігіндегі біздің оркестрыбыз қатнашашақ, һәм олар Тулайым білен анда бүтін жырларында алып барашақлар. Һәм бик қызықлы болар деп күтілә. Чөнки театраллаштырылган һәм біздің артистлар тарафынан көп кенә инде онытылган җырларында искә төшереп, һәм карабызсак, шушы театр, Татар театрының тормыш юлы күренәчәк анда. Һәм инде икенче премьерабыз безнең Жанбаевич Гаяз Исхакыйның ул мәктәп программасында да бар. Аны Илнур Гарифуллин куя. Көтәбез бик күңелле генә һәм бик матур һәм балаларга да, олыларга да бара торган спектакль булыр дип көтәбез. Әле быел бит инде семья елы дип игълан ителде. Һәм безнең әле семейный абонементлар эшли башлады. Анда семья белән алынган вакытта 30% скидка биреләчәк. Һәм семья елына караганда инде безнең элек-электән эшләп килә иде инде театрыбызда театральный няня дип әйтик, театрда яшь балаларны калдырып, безнең махсус билетерларга, махсус кызларга калдырып, уен бүлмәсендә үзләре кирип спектакль карый алалар. Яшь ата-аналар инде кемнәргә әбиләре юк, бабалары юк дигәндәй. Һәм гастрольләр дигәннән безнең менә мин башта кыскача гына теге елны 23-нче елны булган әйберне әйтеп узам. Безнең 100дән артык үз сәхнәбездә куймаганбыз спектакльләр. Бу карап торганда бу 4 айга якын дияргә була. 4 айга якын. Әле үзебезнең сәхнәдә ул вакытта спектакльләр барды. 355 спектакль куйганбыз. Бу 23-нче ел дәврендә ул бит инде 365 көн бар. Һәр көнне спектакль куйган шикелле килеп чыга. Бу нәрсә белән алып барыла? Без үзебезнең сәхнәдә бер спектакль куйганда, инде кайсыдыр районда тагы бер спектакль куябыз. Бер көннәр ул булды. 3 җирдә спектакль. Безнең Мәскәүдә БДНКда булды. 2 декабрь көнне Уфада без куйдык соңгы спектакльбезне һәм үзебезнең сәхнәдә куйдык. Андый вакытларда була, көнне 3 спектакль булганда була. Чыннан да артистлар бик тырышып эшләделәр, безнең артистлар, хезмәткәрләр. Инде кай вакытта теге уңайсызлыклар да булгалый торгандыр. Ләкин чыннан да аңлап андый хәлләрне әле бит ул аның белән генә бармы, спектакль кую белән генә, ул спектакльнең әле репетициялары бар, спектакль чыгару вакытында әзерләнүләр бар. Бүтән театр берлектә эшли, Аллага шөкер. 90 меңнән артык тамашачы теге елны булган. 90 меңнән артык
һәм 45 миллионнан артык акча эшләнгән. Күрсәтелгән менә бу соннар үзләре әйтеп торыла. Бер 19 елны алганда, ул вакытта әле безнең 17 миллион дип алсак, быелга уже теге елны караганда да 10 миллионга күбрәк эшләгәнбез быел. Быел дип инде 23-не әйтүем инде, 22-гә караганда да. Бик уңышлы ел булды. Аллага шөкер ул яктан. Алга таба инде безнең билгеләнеп куелган хәзер. Безнең теге зур шәһәрләргә генә йөреп, уңайлы җирләрдә генә йөреп күрсәтү түгел, безнең теләгебез. Менә Пушкин картасы дип әйтәбез бит инде. Ераграк районнардагы авыллар бар, шундыйлары. Алар ул Пушкин картасын бер җирдә куллана алмыйлар. Чөнки кайберләре чыга алмый бер каяда. Кайберләре инде ул якларда бер тапкыр районга барып кайтса дагы шат дигән шикелле бар, булган җирләр бар. Шуңа күрә без тырышабыз шушындый авылларга якынрак булган дом культурны алырга, мәдәният йортын, һәм шушы мәдәният йортына җыярга менә ул кичкенә авыллардан. Андый укучылар, мәктәп укучыларымы ул, андый балалармы, олылармы, алар елына 1-2 тапкыр гына булса дагы профессионал куелган, профессионал дәрәҗәдә куелган спектакльләрне карарга тиеш. Һәм алар аннан мәхрүм булырга тиеш түгел. Менә без үзебезгә шундый миссия дип әйтик, менде шундый нене алдык. Теге җайлы җиргә генә бармыйбыз. Аның җайсыз булса да барырга тырышабыз менә шундый җирләргә дә. Безнең андый авылларның, андый районнарның списоклары бар. Һәрберсе белән элемтәгә кердек һәм ел дәврендә без аны эшләячәкбез. Менә шундыйрак сораулар булса, соң җавап бирерсезләр, сорау бирерләр. Рәхмәт. Рәхмәт. Туфан Рифович әйтеп үтсәгез, менә бу ни өчен Жанбаевич сайлап алынды? Нәкъ менә шушы спектакльне сайлап алыну сәбәбен нәрсә? Флеш турында әйтте. Хәерле көннәр. Ни өчен? Чөнки менә Фәнис абый әйтте бит инде, без төрле районнарга, төрле урыннарга йөрергә теләгебез бар. Без йөрибез дә, теге йөрергә бу елны да йөрергә без теге бик өметләнәбез. Шуңа күрә Пушкинский карта буенча булган спектакльләрдә кирәк, һәр елны яңартырга. Шуңа күрә менә бу Жанбаевич ул менә мәктәп программасына кергән әсәр дип тә әйтеп була инде. Шуңа күрә менә шул Пушкинский картага керә торган беренчедән бу спектакль, икенчедән аның темасы да бик кызыклы. Без шит милләтләргә, шит илләргә теге ничектер үзебезне охшатасы килә. Шуңа күрә теге бик күп үз гырып-гадәтләрне, үзебезнең телне югалтсак, нинди көлке хәлгә калдырбыз дип теге шундый тема ачырга теләгебез булган иде. Шуңа күрә бу теманы, бу пьесаны алдык инде. Һәм тагын озакламый безнең бер айдан соң Флешка рэп һәм мәхәббәт дигән премьера чыгарга тиеш инде. Ул Илгиз Зәйниев безнең өчен язган бер әсәр. Ул Иттифак төркеменең рэп төркеме инде, ул күптән инде аны татар яшьләре белә, әмма аларның альбомнары бик теге бер дип тә әйтеп була, бер зур бер альбом. Һәм яңа җырлары да бул алар язалар, әмма альбомнары чыкмады. Менә без беренче альбомнан һәм чыкмаган җырлардан хәзер бер спектакль төзибез. Инде ул теге бик
Тарантиноға ұқсатып та әйтеп була, чөнки аның сюжеты да бик тиз, бик бір яктан бір катлы сюжет, әймә икенче яктан аның бу бір катлылык заманы темасы да ачыла, чөнки хәзерге вакытта кешеләр bir нәрсәдә эшләмичә тиз генә видео төшереп, байсылары да килә, популярность аласы килә, лайклар аласы килә. Шуңа күрә бу темада ачабыз инде. Ул күбесенчә студентлар өчен, безнең хәзер әйтеп үтәсем килә, безнең төрле тамашачы йөри, әмма студентлар белән эшләргә күбрәк өмет бар. Аларның сюжетларын, аларның темасын да ачырга теләк бар безне. Әйтеп узам, 20-22 февральдә була бу премьерасы. Һәм Нинеке Жанбаевичныкы 31 январь, 1 февраль, 2 көн премьералары. Рахмат, Зөлфәт, безгә сорау, менә бу Жанбаевичны 19-нчы битимендә бер гасыр элек булган татар байын сурәтләү ничек булды сезгә гәүдәләндерү? Хәерле көннәр. Бу әсәргә килгәндә biz rejissör белән Илнур Гарифуллин белән укып чыккач, бүгенге көнгә охшаш проблемаларны таптык һәм бүгенге көндә миңа калса менә Пушкин картасы буенча йөри торган спектакль һәм яшьләребезгә бу шул ук вакытта дәрестә. Ни өчен? Чөнки бүгенге көндә барлык бөтен яшьләр интернет челтәрләрендә, Инстаграмнарда, ТикТокларда әллә нәрсәләр карап, 5 секунд эчендә әллә кем буласылары килә. Әлбәттә, бу әсәрдә дә шундый зур проблема ачыла. Спойлер итмим, аны Алла берсә күргәч, килеп карагач үзегез күрерсез. Шулай да бу проблема яшьләргә бик бүгенге көндә таныш, кемдер ул проблемалар аша узган һәм хәзерге вакытта терсәкләрен тешләп утыра. Кемдер узагына, кемдер бәлки теге күршесенә карап, туктале, мин бераз уйлыйм әле, әйе, мин теге таналармын. Biraz гына булса да акчам да бар бугай, азакта мин нәрсә белән калырмын. Һәм әгәр дә теге әйтәләр бит на чаше весов, либо танылу, либо гаилә, динең, үз семьяң, әйе. Миңа калса бу материал яшьләребезгә бик кызык һәм дәрес булыр. Хәзер bir минут. Менә мин хәзер bir ел элек bir кеше белән танышкан идем, сөйләшеп киткән идем инде. Ул аның төп профессиясе инде ул, мәсәлән, bir гаиләдә, bir бай гаиләдә, bir баланың Инстаграмда, бәлки ниндидер социаль челтә, икенче социаль челтәләрдә, ТикТокта миллион подписчик буласы, ул теге шул миллион подписчикны җыя инде. Ул теге накрутка дигән әйбер түгел. Ул теге видео контентны ничек эшләргә, ничек шулай эшләргә, кызыксындырырга, теге ниндидер күп популяр кешеләргә охшатып видео төшерергә, шулай шуны өйрәтә инде. Аның ул шулык 1 миллион сум ала инде, шул 1 миллион подписчик өчен инде. Хәзер әмма мин уйлаган шундый гаиләләр бармы? Аның теге бик күп гаиләләр аны шундай, теге безнең дә бала шундый булырга тиеш, популяр булырга тиеш, әйдәгез шулай эшлик дип теге йөргән кешеләр бар, теге охшатып, теге популярлаштырып шырга теләгән кешеләр бар. Теге алар бит социаль челтәләрдә матур тормыш күрсәтәләр. Шулай матур яшәргә телиләр инде. Менә шуңа күрә Жанбаевичның да темасы шундый инде, минемчә,
үз-үзен үзгәртеп, теге операциялар ясатып, кайбер кешеләр шундый популярлыкка кергә маташа инде. Менә шуңа күрә шундый тема минемчә актуаль, аны күтәргә, шул теманы күтәргә кирәк. Рахмат. Рахмат, Ильяс Файзрахманович, сұрау. Театр оркестрының нендей шаралары күтілі якындағы елда, ярты елда? Әлкінер, бұйыл міне біздің театрыбыздың 90 жылдық сезоны. Һәм шул гына түгел, біздің оркестрның ұйышуына да 35 жыл мына. Аның инде тегеллік датасы документларда сакланып калмаган кызганычка архивта. Әмма бүтін шығанақларға қарағанда, замандашларға қарағанда ул шырда яшәгән нәкъ менә 89 елга килеп тоташа. Һәм тулы составлы оркестр эшләгән ул чырларда. Аннан күпмедер вакытка ул югалып торды, инде 30 елга якын дисәң дә. Тагын бер дата быел безнең шушы яңартылган состав оркестр форматында эшли башлауына да 5 ел булды. Һәм шул уңайдан безнең 28 февраль көнне юбилей концерты көтелә. Ламерса менә барыгызны да чакырып калабыз. Анда шушы 35 елга да ниндидер нәтиҗәләр эшләнәчәк, соңгы 5 еллыкка да. Һәм концертта безнең актерларыбыз, театрдагы җырчылар да һәм оркестрыбызның дуслары катнашачак. Без инде беренче чиратта театр оркестры булуга карамастан шулай ук бик күп яңа спектакльләрдә катнашабыз, музыкасын яздырабыз. Шуннан тыш без инде республикадагы күп кенә чараларда концертный оркестр буларак та чыгыш ясыйбыз. Шул эшчәнлеккә дә ниндидер нәтиҗә ясалачак. Әмма менә бу бердән бер чара түгел, инде әйтеп кителгәнчә 25 январь көнне Синең какта дигән исемле концерт алабыз, премьера була. Ул концерт безнең репертуарга керергә дип күздә тотыла инде. Шуны бәлки гастрольләр дә булыр әле, алабыз. Шуннан 30 январь көнне Татарстан халык артисты Айдар Файзрахмановның иҗатыннан торган концерт филармониядә була. Шулай ук безнең оркестр катнашында. Шуннан соң безнең яңа проект башланып китте, балалар белән эш итәбез. Безнең балалар безнең талантлар дип атала. Һәм менә 2 февраль көнне без 2 номерлы балалар сәнгать мәктәбендә чыгыш ясаячакбыз. Үзебезнең оркестр солистлары катнашуында һәм мәктәп укучылары, шул сәнгать мәктәбендәге укыган балалар катнаша инде безнең оркестр белән уйнап. Ул аларга шулай ук бик кызык һәм зур тәҗрибә оркестр белән эшләү. Шулай ук менә безнең юбилей елы кысаларында берничә аудио альбом яздыру өстендә эш бара. Анда Сәлих Сәйдәшев әсәрләре кергән, Тинчурин белән бергә иҗат иткән әсәрләр. Һәм дә инде безнең шушы 90 еллык театр тарихындагы из калдырган әсәрләрен, менә спектакльдән фрагментлар, җырлар, шулар кирәчәк менә безнең альбомга. Һәм Алла билсә, аны бу юбилей сезонында яздырырга исәп. Бер генә тагы өстәп кенә әйтәм, оркестр турында чыккач, безнең әле менә сөйләшүләр бара инде, хәзер зур гына организациялар белән оркестр үзенең программасы белән аерым шушы организацияларның цехларында, актовый залларында менә шул проектында башлап җибәрдек. Сөйләшүләр бара, Аллаһ бирсә, ел дәвамында зур гына организацияларны йөреп чыгарбыз дип уйлап торабыз. Бу инде үзенә күрә бер теге семья елына да багышланган була. Чөнки организацияларда династиялар эшләр.
һәм шушы организация, зур организациялардан СВО-га китүчеләр дә күп, һәм аларның семьялары һаман да шушы организацияларда эшләп киләләр, һәм аларга теге ялларын ничектер байыту һәм аларны безнең татар музыкасы белән таныштыру хисабыннан да эшләнә бу эшләр. Рәхмәт, сораулар. Benim kişi sayım birer sırağım. Birincisi Fənis Nailevичке 45 milyon vini büdjet akşa deyip anladım indi, değil mi? Ol akşanın küp mölüşü zarplataga bara, hem ol akşaga nindi spektakller koyacaksınız. Ben şu akşanı koysa koya barun biraz silöpşüz. Onları birem sorayım mı? Bütün son sorap şoğayım. Yok, hazır aytıp uzayım indi. Ol tege kağızda görüne ol. Mene şuşu 45 milyon deybiz bitarime. Onu авторскийін сразу алып қоялар, жіберебіз 5 миллион ярым, сразу кетіп бара. Вот такие точные сандар деп айтмаймын, но 5 миллион ярым, анда 5 миллион 500-ден ишедер ме анда. Әлі бұл гонорарлардан тыш, мынсы. Андан соң аны мына біз бетінде билет саттырабыз анда, текенлар анда, кассирлар нелер, алар 5-тен алып 10%-ға алалар. Аны бөліп бітірсе, аны бөлген кішігері аңлаяны. Ол теге қыридаңына қарап тұрған. Оны былай қарағанда 85% шошының қалғанларынан тышынды. 85% аның зарплата кейді. Спектакль қойыла ма соң оңа? Спектакльда қойыла. Әлі бит ол спектакльге қарағанда ол бинаны бит әлі тұтарға керек. Андан соң ол әр вақыт міне ниндигене сықлар бар, һәм ниндигене біздің ішшілеріміз ішлей деп айтайым. Оларындағын тәмин етіп тұрға керек. Міне әлі сөйлештік әлі қар яуды бек қаты дейбіз. Ол қарында шығартырға керек. Ол төбеден де түсірдірге керек. Оның бұл қар турындағын айтуым. Гіл шиста болып тұрға дейір. Тамашасы келгенде біз гіл yüzлері біз балқып, yüzімізде гіл елмаю, һәм оларны тиге жерден, чистартылған жерден мотор орындықларға отыртып, тәмлі ризықлар ашатып, спектакльләрні, мотор спектакльләр күрсәтеп, менә шулай айтып жибәргә тиеш. Алар білерге тиеш түгел тамашашы, сенің нинди проблемалар бар екен. Шуңа күрә аңа спектакльләр дә чыга, аңа әйберләр дә алына, дөресен әйткәндә, театрда яшәлә. Аллага шөкер, безнең хөкүмәтебез инде основной акчаларын биреп тора. Ләкин бу бик зур булышлык. Бик зур булышлык. Күпмесе калса да, онсына да без риза. Сұрау Туфан Рифовичқа. Менә бұл Совет по культуре президент белән булганда сүз әйттеләр, әсәрләр оригиналдагыча булырга, яки үзгәреш булса, по мотивам иттереп күрсәтергә. Сезнең бу Жанбаевич все-таки по мотивам, әллә Пушкин картасы буенча булгач, ул нәкъ оригиналча барамы? Мәсәлән, драматургларны алыйк әле бер 100 ел элек язган. Менә аны куя башласаң, ничек алар яздылар инде, ул бер 4,5-6 сәгать бара. Күрсәтегез миңа хәзер нинди тамашачы 6 сәгать карый спектакльне. Карамый бит инде. Хәзер икенче вакытта яшибез. Шуңа күрә кыскартмыйча эш итү булмый. Тамашачы ахырына хәтле карап бетерә алмый. Шуңа күрә минемчә ул әзгенә дөрес түгел. Менә кыскартсаң, аны сюжетны бирсәң, һәм төп әйберне теманы бирсәң, аннары сюжетны бирсәң, ул минемчә ул төп максат инде. Чөнки без тамашачы өчен уйлар эшлибез инде. Аның турында да уйларга кирәк. Беренче вакытта һәм аңа кызык буламы бу тема, бу сюжет кызык буламы? Шуңа күрә аны кыскартырга кирәк минемчә. Ансыз булмый. Ул по мотивам дип язу, ул гомумән идеясын гына калдырып, бүтүнләй үзгәртеп
эшләүне помативын дип әйтергә була. Кыскартулар инде төп идеясы калып һәм анда катнашучылар калып һәм шул турыда икән инде язылган әсәр нигездә тора икән, аны кыскарту ул белмим инсценировкасы икенчерәк итеп язу дип. По мотивам дөрес булау, менә мәсәлән текстны сюжетны гына аласың да икенче гасырга мәсәлән күчерәсең. Ниндидер 2300 ничәнче ел космос, анда шундай Анна Каренина мәсәлән шунда бар. Анда телдә икенче бит инде, анда Толстой теле кала алмый бит инде. Шуңа күрә менә булай тулысынча үзгәртсәң сюжетның фабуласын гына калдырсаң гына, менә бусы по мотивам була минемчә. Теге аны кыскартсаң, ул по мотивам булмый инде. Ул шул авторның жанры да кала инде, аннары теге стиль дә кала инде. Ул бит һәр бөек язучы үз стилендә яза. Шуңа күрә минемчә шулай. Зөлфәткә сорау. Зөлфәт, син быел театр училищесына синең студентлар соңгы курс битендәме синең? Ничә укучы бетерә һәм аларның уже кайберләре аңламыйча уже театрларда эшлиләр дә. Син кайсыр студентларга үзегезгә алабыз дип күз салдыңмы? Алар белән ниндидер үзебезгә алык дигән сөйләшүләр барамы? Һәм кемнәр? Әйе, быел 4-нче курс, алар 4 малай, 9 кыз бетерәләр. 2 малай бүгенге көндә Кәриев театрында хезмәт итә. Шулай ук 2 малай Созвездиедә эшли. Менә Аллаһы буерса, сөйләшүләр Туфан Рифович белән алып барабыз, Фәнис Наилевич белән алып барабыз. Бүген бер очрашуда булды, аның нәтиҗәсен соңрак әйтеп узарбыз. Без бер кызны бүген алдык инде. Менә шул. Әлбәттә, әгәр дә театрларда урыннар күбрәк булса, әлбәттә яшьләр килерләр. Чөнки театр бит ул яшьләрдән тора. Театр дело молодых, юкка гына әйтмәделәр бит инде. Но бездә генә андый проблема түгел. Ул Кәриев театрында да, Камал театрында да, гомумән бөтен Россия театрларында шундый проблема. Монда инде министерство белән сөйләшеп, министерствоның үз квоталары нәрсәләре бар. Бу теге бик катлаулы сорау. Әлбәттә, яшьләр үзләрен табалар. Казанда булмаса, Шаллы театры чакырып тора. Шулай ук Минзәләдән чыктылар. Әлмәт театры чыкты. Буадан Раил абый чыккан, менә Алла бирса, марттан безнең декада башлана һәм режиссерлар инде килеп карыйлар. Әгәр дә студентларны ничек тә булса җәлеп итәләр икән, Алла бирса, миңа калса, яшьләр барырлар, эшләрләр. Яшь актрисаның исемен әйтәсезме? Яшь актрисабыз Эльвина Каримова Эльвина, Татарстаннан, Биектаудан, Дубияз районынан, күптән хыялланадыр, Аллаға шөкер, йолдызы балкыды. Хәзер эшләргә дә эшләргә инде. Ул эшкә тотынды бит. Коллегаларны гафу үтенеп, Ильяска сорау бирәм дә бетте. Ильяс, сезнең оркестрда ничә кеше бар? Оркестрга комфортнымы театрда эшләү? Бөтен мөмкинлекләр тудырылганмы? Без бик бәхетлебез театрда эшләү безгә. Штатта ничә кешедән бар? Штат мәсьәләсенә килгәндә ул бик катлаулы әйбер. Чөнки официаль рәвештә 9 ставка, ләкин без кемдер ярты ставкада эшләргә мәҗбүр, кемдер башка һөнәр ниндидер дигән. Образованиесе да булырга мөмкин, икенче образование буенча. Мәҗбүр без шулай итеп бу ситуациядан чыгарга, чөнки 9 кеше ул оркестр түгел әлбәттә. Шулай ук без читтәге чараларда катнашканда, анда инде чакырган кешеләр дип әйтимсең, оркестрны кызыксындыра ала торган
мәсьәләләр каралган. Бүгенге көндә 18 кеше безнең составта, һәм тагын берничә чакырылган артистлар эшли, болай 20-25 кеше санында торабыз. Шул. Сорау шул иде мәл, Сезгә комфортнымы театрда? Гомумән- Мөмкинлекләр тудырылып. Мөмкинлекләр безнең театр бөтенесен эшли, мөмкинлектән килгән кадәр. Әлбәттә, сораулы шикле дигән проблемалы әйберләр күп. Шул ук инструментлар мәсьәләсе дә аны инде булган бюджеттан гына алып бетереп булмый. Һәм шул штат мәсьәләсен без инде аны югарыда да күтәрәбез, министерствода да. Рөстәм Нургалиевичка да хат язган идек. Ул юк дип әйтмәде. Без бик өметләнеп көтәбез. Безгә шартларны әзрәк тагы да яхшыртуына. Комфорт дигәннән безгә бик комфорт, чөнки коллектив бик яхшы безнең театрда. Актерлар составы да, режиссерлар да, без шуңа күрә ул сәнгать өчен дип әйтим инде, энтузиастлар әйтә торган сүз дөреслектә дә шулай. Без бик шатланып эшлибез. Шусы мөһим. Оркестрга нәрсә кирәк? Оркестровый яма. Безнең оркестровый яма бар. Шуңа күрә biz аларны әле сәхнәгә менгермибез дә, тамашачылар залына да күп иттереп тәге һәр спектакльдә утыртмыйбыз, алар комфортный урында, үз урында утыралар, чөнки Юк, шул вакытта әлбәттә андый спектакльләр дә бар, аның үз тамашачысы залда утыра торганы да, сәхнәдәгесе дә бар. Монда дөресен әйткәндә, чыннан да штат проблемасы бар ул, ләкин менә хәзерге вакытка теге ул кайчан бирәләр икән дип көтеп ятып булмый бит инде аны. Шуңа күрә менә Ильяс әйткәнчә, хәзерге вакытта 18 кеше аларны эшли. Кайберләрен инде ярты штат калабыз, ләкин менә шушы сез әйткән эшләп алган акча белән без аларның зарплатларын тигезлибез. Бер штат шикелле итеп. Һәм кай вакытта менә комфортнымы дигәннән, ул әйтеп кенә бетерми инде аны, ул теге бинага сыйып бета алмыйбыз. Шуңа күрә менә хәзерге вакытта документлар эшләнү бара. Безнең капитальный ремонтка дигән документлар да эшләнә, һәм шуның белән параллель рәвештә безнең янкырма дигән документлар да эшләнә. Ул эшләр документлары эшләнеп бетеп, биткәннән соң гына аның суммасы билгеле булачак, һәм ремонтка һәм шушы янкырманы төзергә күп акча кирәк икәне билгеле булачак, һәм программага кертеләчәк. Ну, бераз гына түзәргә кирәк инде. Теге ул тәмлерәк тә була бит әле, кадерлерәк тә була, инде коридорларда йөреп, музейда репетиция ясап, теге шықырда уйнап, анда сәхнәдә бераз уйнап, шишен урыннарда хәзерге вакытта җитеп бетми. Алар бергә шишенәләр инде артистлар белән бергә гримеркалар дип әйтик инде. Булыр барсы да, алга таба өмет бар, чынлап эш бара. Мин иманым камил, бер ара рәхәтләнеп айрым безнең инде янкырмада булырга тиеш була экспериментальный зал, һәм айрым җирдә анда алар үзләре репетиция ясап утырырлар. Әз генә көтәргә кирәк, барысына да түзәргә кирәк. Әйтәм бит, шушы катлаулы тормышны узганнан соң килеп чыккан яхшылыклар, инде уңайлыклар, алар күңелләргә май булып ятачак аларның. Рәхмәт. Сораулар. Владислав Косолапкин, Казанский ведомости. Я прошу прощения, татарским языком крайне плохо владею. Буквально основные тезисы не могли бы на русском проговорить? Так, насчет наших премьер повторить надо или... Да. Значит, у нас 25 числа будет премьера концертная программа театрализованная. Камиль Гатауллин, режиссер. Здесь участвуют все наши артисты и оркестр.
будут исполнять песни тех времен, даже с начала создания театров, вообще национальных театров, и по сегодняшний день. Потом 31 января и 1 февраля у нас Джанбаевич, Гаяз Искакы, премьера, Ильнур Гарифуллин, режиссер. Потом у нас 20-22 февраля Флэш, Кареп и Любовь. Режиссер у нас Туфан Имамеддинов и Ильгиз Зайниев, эта пьеса. Написал специально для нашего театра. Так, и 28 февраля состоится концерт оркестра Татарского государственного театра. В этом театральном сезоне оркестр отмечает свое 35-летие еще. У нас театру 90 лет, а оркестру со дня создания 35 лет. Потом у нас, я еще не говорил, 6-7 марта мы опять в Москве на гастролях. Каждый год стараемся, иногда 2 раза ездим. Очень хорошо принимают и ждут нас в Москве. В это же время мы будем еще выступать в ВДНХ. У нас еще продолжаются проекты театра. У нас Яз проект сейчас идет. Готовые произведения принимаются до 15 марта. И лонг-лист будет объявлен до 30 марта. Так, а шорт-лист уже до 15 апреля. Награждение победителей будет 30 апреля. В настоящее время еще также продолжаются у нас читки произведений с участием наших артистов, артистов других театров, сотрудников других театров. Вот сегодня в 15:00 у нас читка еще с участием драматургов. И после этого у нас состоится лаборатория «Алкаш». Если помните, у нас Кияурлау и Ашина, как раз они вышли вот из этой лаборатории, да. 2 спектакля у нас, они как раз очень хорошо принимаются зрителям. Так, что упустил? Ну, да, у нас клуб театральной журналистики, она работает, продолжает свою работу. Это как раз со студентами работа у нас. Потом еще раз повторю, у нас работает продажа билетов, все включено. Вот год уже прошел, данные очень хорошие. Вот в этой комнате, это гостевая комната, в этой комнате сейчас уже и гардероб там свой. Они, эти люди, которые купили билеты на 600 ряд, они и раздеваются там же. Там и концертная программа идет, там и включено 8 видов кофе, чай, выпечки, они все включены. Не надо им стоять там, идти где-то в кафе стоять, в очереди стоять. Работает Wi-Fi отдельный. Работает, так скажем, разные игральные мероприятия. И шахматы есть, и нарды есть, и шашки есть, кому надо. Вот. Это очень хорошо воспринимается с гостями. Например, если у вас там друзья приехали из другого города, можно их накормить здесь, посидеть с ними отдельно, в отдельном месте, поговорить. Это очень воспринимается так для переговоров. Кто-то зовет там партнеров своих и вести переговоры в отдельном месте в такой уединенной обстановке. Многие, некоторые люди, вот мы сейчас ведем уже список, так скажем, есть постоянные зрители, которые именно покупают вот эту гостевую комнату. Работает у нас парковка
все зрители могут оставить свои машины и зайти, посмотреть спектакль, зная, что охраняемая парковка, никто не тронет, никто не заберет свою машину. Что еще оставляю? Театральные няни работают у нас. С детьми могут прийти, оставить детей, сами зайти посмотреть спектакль. Потом семейные абонементы на 30% дешевле, если покупаете семьей билеты. Кафе работает, халяль-кафе. Пожалуйста, можете первый, второй после работы, если кто-то приходит, там поужинать отдельно. Чего забыл? Что? Ну, если есть вопросы, зададите. Hayırlı gün Rafide, İdil jurnalından yazı boyunca süreskili konкурс turunda anda bitinde qatnaşıcılarının köbüsü, belki barısı da aralarında var bitinde başlap yazışçılar da, tanılgan dramaturglar tugul bitinde. Soyda var mı ümit yaxşı piyasa keler degen, haminde alarını okular, çetkiler şol böleklengenden soň başlanacak mı? Мында беләсезме, бу менә Идел журналы дидегез, бу Идел журналы белән берлектә алып барыла. Монысын әйтергә онытканмын. Бу теге йомшак кына әйтеп минем искә төшереп булды инде. Идел журналы белән берлектә алып барына һәм аның теге комиссиясы бар, үзенең Идел журналында да катнашучылары һәм безнең театрдан да катнашучылары һәм алар сайлап алачаклар. Сойлап алачаклар, һәм үзенең положениесе бар, анда номинациялар да бар аны. Һәм Идел журналында бастырулар булачак бит инде. Менә ансын дөресен әйткәндә, хәзер төгәл итеп әйтеп бирергә әзер түгел. Безнең сайтта да язылган. Киреп укырга кирәк аны. Ялгыш кына бер нәрсәне әйтермен халык алдында. Ул бүтәнчәрәк булып чыгар. Шуңа күрә аны сайттан алырга була, белергә була. Ул тулысы белән сайтта чыккан. Кемнәр комиссиясендә кемнәр бар? Может быть, син тоже шулай ук. Әйтегез беренчедән әле пьесалар килергә тиеш, аларны укырга кирәк. Язга хәтле әле вакыт бар, ай ярым. Хәзерге вакытта мин белгәнемчә әле бер пьеса килмәде дә, без көтмибез дә, чөнки бер айда яхшы пьеса язарга минемчә теге авыррак. Кай вакытта була инде, теге драматург утыра да бер атнада яза. Әмма без теге затлы пьеса көтәбез, яхшы пьеса көтәбез. Шуңа күрә әле вакыт бар, аның нәтиҗәләрен инде аерым сезне чакырып, анда күрсәтеп, сезгә җибәреп инде сездә укысагыз, без шат булыр идек, ниндидер рецензия язсагыз, минемчә теге яшь драматургларга читтән күздә кирәк, гади тамашачы да, журналисттан да, режиссердан да, актерлардан да. Чөнки ул бу юлда яза гына башлый, эшли генә башлый. Шуңа күрә менә шул сораулар инде бер ай ярымнан соң туарга тиеш инде. 15 мартка хәтле кабул ителә. 15 мартка хәтле, шуңа күрә әле вакыт күп. Президент ди? Сәхнәдә куела. Ул теге безнең театрда гына куела дигән сүздә түгел. Аның бит инде без берсен сайлап алырбыз. Башка театрлар сайларга мөмкин, башка теге икенче, өченче урыннарны алганнар дип әйтик инде. Гомумән урын алмаганда сайларга мөмкиннәр. Бу бит халыкка күрсәтү һәм халыкка чыгару булып чыга бер яктан. Әйе, аның төп максаты инде яшь драматургларга нидер үмит бирергә беренчедән. Икенчедән аларның эшләрен теге күрсәтергә Идел журналында ал бит кисәкләп басылып та чыгачак инде. Ул кызык булса, икенче театрларның баш режиссерларына укыр дип уйлыйм инде. Аларны алсалар, минемчә теге безнең төп максат инде без шул төп максатка ирешербез дип уйлыйм. Татарча гынамы?
Biz Татар театрында эшлибез, драматург Русиясы аны тәрҗемә итәргә кирәк башта, аннары җибәргә. Ни өчен? Чөнки бәлки рус телендә ул матур булачак, әмма татар теленә тәрҗемә итә башлагач инде анда кыек-мыек текст чыгарга да мөмкин инде. Эшләр татар телендә кабул ителә. Рахмат. Сораулар бармы? Минем Зөлфәткә сорауым бар иде, менә бу Жанбаевич буенча, әгәр дә без теге элеккерәк вакыттагы әсәрләрне карасак, анда байларга ясалган сатираларны без күрәбез бит инде, ничек итеп алар сурәтләнгән. Бу бит инде сатирик әсәр, Жанбаевич сатирик образдагы кеше бит инде. Менә сез ничек уйлыйсыз, сезне ничек сайлап алдылар? Нәкъ менә сезне тип герой итеп. Байга шагангадыр. Менә мин дә шуны сораган идем, байга шагангамы? Беренчедән, Жанбаевичның жанры трагикомедия. Икенчедән, әлбәттә, укыган кешеләр, мәсәлән, минем тормыш иптәшем укып чыккач ул әсәрне, туктале, бу образга зур гәүдәле, симес, мәсәлән, Рустам Гайзуллин барыры дип әйтеп узган я. 90-нчы еллар. Бүгенге көндә замана шулай тиз алышына, сюжет линиясы тиз үзгәрә һәм әлбәттә беренче күренешендә гади семьянин булсам, ә инде тәрәккый-пәрвәрлеккә омтылып, акчам бар минем, әмма дә ләкин барысында сатып аласы килә. Менә ул җиңеллек, бу сюжетный линияда җиңеллек булырга тиеш. Һәм Илнур белән сөйләшкәндә, Илнур кистереп әйтте, монда мин сине генә күрәм диде. Бу образ, без аның белән озак сөйләшеп утырдык. Бу образ, ул бит ничектер теге Европага да тартыла ул персонаж. Үзен Париждагы сыман, яисә үзен граф хис итәргә тели. Үзенең наданлыгы белән бик булдыра алмый. Ул уйлый теге, хәзер барысын да сатып алам да, шул ук вакытта граф та булам, князь да булам, падишаһлар китабына да керәм. Әмма дә ләкин алай булмый. Ничек була? Аны сез 31 һәм 1 февральдә күрерсез. Менә минем тагын бер сүз әйтәсем килә. Хәзерге байларны карасак, алар бит үзләрен карыйлар. Теге матур итеп киенәләр, теге зур эшләр хәзер күренми 90-нчы елларда шикелле инде. Кеше үз тәне белән шөгыльләнә. Шуңа күрә теге аны теге зур гәүдәле, шундый акылсыз бөтен шундый кеше түгел хәзер бай кеше. Бай кеше ул үзен карап торучы кеше. Шуңа күрә Зөлфәтнең дә минемчә килешә. Алар да хәзер бит яшьләр арасында да байлар күп, үзегез беләсез, күреп торасыз. Инде дә милләт тәрәккый итмәсә дим. Безнең вакытыбыз төгәлләнеп килә, әйтер сүзләрегез калмадымы? Фәнис Наилович, әйтер сүзләрегез калмадымы? Журналистлар. Минем әйтергә сүзем шул, теге 24-нче ел башланып кына китте. Бөтенебез дә өмет белән алга таба тагы да яхшырак булыр дип, һәм теге театрларыбызда стагнациягә эләгеп теге бер генә җирдә таптанып тормый һаман сайын алга таба барырлар дип зур ышанычлар белән дәүләтебез, күкләребез тыныч булыр. Киткән җегетләребез килеп, монда әйләнеп кайтырлар, безнең белән бергә эшләрләр дип. Һәм алга таба милләтебездә
театр аркылымы, концертлар аркылымы, тел аркылымы хаманда алга таба үсешен дәвам итәр дип, артка бармас бер вакытта да хаманда алга барыр дип бик зур өметтә калабыз. Һәм күбрәк минем теләк менә шушы театрлар белән тамашачы арасында алтын җепләр булып торган шушы журналистлар безнең ул чыннан да шулай хаманда безнең белән матур итеп эшләрләр дип дигән өметтә каласы килә һәм барыгызга да исәнлек саулык. Сезне безнең театрыбыз гел кулачларын җәеп каршы алып торачак. Зур рәхмәт. Тәгәллибез матбугат конференциясе. Рәхмәт.